Bir huzzi еш ишетергә тура килә. Халык арасында дугаһы кабул булмай дип. Минең уемса, кешеләр ошо дугаһы кабул булмай дигән нәмәне Алла Таала бөтенләй дугаларына игътибар бирмәй дип аңлай. Ягъни кеше мәсәлән нимәлер һорай да Алла Тааланан, уга бернинди дә җавап булмай дип уйлайлар. Бул дөрес түгел, кардәшләр. Алла Таала һезнең дуагызны бер касанда җавапсыз калдырмай. Менә шуны яхшы аңларга кирәк. Шуга һез 70 мең тапкыр нимәлер һорасагыз да, һәм һораган нәмәгезгә әгәр теләгән нәмәләр килмәй икән, Алла Тааланың игътибарсызлыгы, һезне онытканлыгы түгел бул. Шуга өмөтегезне өзмәгез. Буның турында бер хадис бар. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Ма мин муслимин яд'у би даъватин лайса фиха исмун ва ла кати'ату рахмин илля атаху Аллаху биха ихда салас. Имма ан ю'ajjila лаху да'ватаху ва имма ан яддахираха лаху фил ахирah ва имма ан ясрифу анху мин ас-су'i мислиха." Бик мөһим хадис, минең аңлавымса бул. Безнең акыйдабыз өчен. Әгәр тый мусулман ниндидер дуга кылса, һәм бул дугала гунах булмаһа яки туганлык ептәрен өзү булмаһа тый, Алла Таала уга үз нәмәнең береһен мутлак бирәсәк. Я мана ул һораган нәмәне бирәсәк. Җавап буласак инде. Нимә һорай, шуны бирәсәк. Әгәр кеше миңа Алла Таала яхшы йорт биртиһә, йорт бирә. Я машина биртиһә, машина бирә. Мәсәлән, шул ук һораган нәмәһенә җавап килә инде. Икенчедән тый Алла Таала уның дугаһын ахират өчен халып куясак. Халып куясак. Менә без өйдә нимәләр хаклайбыз инде. Аксамы онда кышкылыкка нимәләр әзерләйбезме? Ана шул гарәп телендә яддахир дип атала. Иттихар. Ягъни әзерләү. Угым монда ризыкны. Mana şulay Allah Taala kişinin duaһын халып куя ахират өчен. Ягъни һез һораган нәмәне бирмәһәлә, ана шул ахиратта һезгә барыр нимәләр буласак, савап буласак. Өченче нәмәте, я Аллаһ Таала унан ниндидер шул ук микъдардагы бәләне җибәрмәясәк, ситкә бурасак. Ана күрәгезме, нисек мөһим. Мәсәлән, һез: "Эй Аллаһ, миңа йорт бирин." Йорт ул нә бит инде зур теләк. Зур теләк. Һезгә йорт бирмәһәлә, бәлки кем белә, менә шул вакытта халык арасында ниндидер авыру йөридер, бит. Каты авыру. Ана шул авыруны давалар өчен бәлки бер йорт, бер машина хакында акча сыгып китәләр. Һезгә Алла Таала ана шул авырудан хаклап алып кала. Менә шул ана шул дугага турышлы ниндидер бәләне ситкә борасак ди. Шуга кардәшләр, без һәр вакыт дуга кылырга тиешбез. Һәр вакыт. Бер касында өмөтте үзмәй. Эй, мана һорайым, миңа ни, өйем дә юк, машина ла юк дип. Кем белә, бәлки Алла Таала һезгә ниндидер изге бала насип иткәндер. Бәлки һезгә ул җәннәттә әзерләп куйгандыр ниндидер йорт. Шуга мана шул дуга кабул булмай дигән хүзне дөрес аңларга кирәк. Дуга кабул булмай. Түгел инде ул. Мин теләгәнсә бирелмәне. Ләкин Алла Таала ана шул минең һораган нәмәләремдә я халып куйды, я икенче нәмә итеп бирде дип аңлар кирәк.